Соғыштан соңғы йыллар. Оч та түгел, тук та түгел чагыбыз. Кием дә шул бер генә кат. Бар да түгел, юк та түгел. Өстә бер күлмәк тә бер фуфайка. Шуңа күпләр, мөмкинчелеге булганнар, җиңел тормыш эзләп читкә чыгып китәләр. Әлбәттә, читтә дә затлы сарайлар ишеген киң ачып безне көтеп тормый. Шәһәрнең дә үз кыенлыклары күп. Бәхетеңә әгәр була калса, тулай торакта бер койка. Ничек кенә дөнья авыр булмасын, күңел ачарга да вакыт табыла иде. Шулай бер көнне Даян исемле егетнең туган көнен билгеләп үтәргә булдылар. Ул бүлмәдә яшәгән егетләрне, күрше бүлмәдәге кызларны чакырды. Кичә бик күңелле үтте. Артык күп пешмәсәләр шарап кайберәүләрнең башына тиз китте күрәсең. Исерештеләр. Таралышырга вакыт җитү белән кызлар үзләренә чыгып китте, егетләр үзләренә. Ул вакытларда тәртипле иде кызлар да, егетләр дә. Даянның беренче тапкыр исерүе иде. Ул башы әйләнә башлагач, урынына ауды да, йоклап та китте. Төнлә кинәт кенә уянды да, йомышын йомышлау теләге белән ишекне ачып бәдрәфкә таба атлады. Гөнаһ шомлыгына бу төнне тулай торакта бөтенләй ут юк иде. Ул стена буйлап ишекләрне капшый-капшый сыйпанып килде. Үзләре яшәгән бүлмәгә җиттем дип уйлап, ишекне ачты да, койкага менеп ятты. Йокылы уяулы Дания стенага карап ятканда кемдер артына килеп ауды. Ул нәрсә булганын аңламый да калды. Салкын төннәрдә кызлар өшесәләр бер-берсенең янына килеп сыенышып яту гадәте булганга, Асиядер, тагын өшегәндер дә, йокы аралаш килгәндер, дип уйлап, аның да өстенә юрганын ябу теләге белән борылган иде. Ушы китте. Караса, аның янында Асия түгел, Даян ята. Тәрәзәдән төшкән тулган ай нуры яктысында ул егетне тиз таныды. Хәер, Даянны ул арты белән кап-кара морҗадан төшеп килгәнен күрсә дә таныр иде. Кыз күптән бу егеткә күз салып, аңа булган мөхәббәтен беркемгә дә әйтми, белгертмәй яшереп йөри иде. Тормышка ашмас хыялы иде аның өчен ул. Дания үзе төскә дә әллә кая китмәгән, бәләкәй генә буйлы, җирән чәчле, сипкелле бер кыз булу өстенә артык оялчан иде. Шундый егетне электренә өметен өзеп, аңа күз салганына үкенеп, онытырга да тырышып караган иде. Тик мөхәббәтне тыеп, буйрык биреп кенә онытып булмый шул. Ничек кенә тырышса да, Даян аның татлы теләге булып хыялында, йөрәгенең бер түрендә урын алып яши бирде. Ә бүген, көтмәгәндә, уйламаганда, үзе килеп янына ятты. Дания төскә чибәр булмаса да бик зирәк иде. Тиз төшенеп алды бу хәлне. Бу аның өчен күктән төшкән бәхет. Шушындый пәһлеван кебек чибәр егетне кайдан очратыр? Ул Даянның өстенә япты, кочагына алды һәм кыймылдарга да куркып шым гына ята бирде. Инде кызлар гына уянмаса ярар иде, дип уйлады. Менә бит, Ходай аның теләген ишеткән, бәхетне үзе китереп тоттырды. Шулай шатланып, уйланып ята торгач, изрәп йоклап та китте. Көн яктыра башлады. Эшкә барырга вакыт җитте. Иң беренче Соня уянды. Әнә, күрегез, тын күлгә шайтан ияләшә дип сөйләнеп, шыпырт кына башка кызларны уята да башлады. Кызлар бу хәлне күреп телсез калдылар. Әлбәттә, Данияны шундый адымга барыр дип һич көтмәгәннәр иде. Алай гына түгел, бу сары чибешкә кем карасын инде, дип үз алларына гына аңардан көлеп тә йөриләр әле. Менә син һәммә, кемгә караган, шушыча күшкә буйлы Данияга гәрләнеп үлерсең. Даян уянгач үзе дә аңламый күзләрен шар ачып, бер Данияга, бер кызларга карап торды. Ничек инде ул кызлар бүлмәсендә? Ничек килеп кергән? Кем керткән? Аннан төнлә торып бәдрәфкә чыкканын исенә төшерде. Исерек башы белән бүлмәне бутаганын аңлады да, беркемгә берни дә әйтми тиз генә сикереп торып чыгып та китте. Инде көндезге бу хәлне бөтен завод халкы белә иде. Табигатьтән тыйнак, аз сүзле, эчми тартмый торган бу егет бөтен кызлар хыялында булды. Ә Даянга нишләргә? Нишләдем? Барысына да шушы аракы гаепле, дип үз-үзен өзгәләде ул.
Бу оят иде аның өчен. Бигрәк тә Даниядан кыйынсынды. Очраганда аңа күзен дә күтәреп карарга ялды. Яхшылар исәбендәмен, җитмәсә партия агзасы. Парткомга бу хәбәр барып җитсә, хушлаш та куй партбилетың белән, дип уйлап, куркып та йөрде. Партбилет белән хушлашу ул елларда 10 елга төрмәгә утыру белән бер иде. Шулай йөри торгач, бер ай чамасы вакыт үтеп тә китте. Партком да чакыртмады, партбилеты да үзендә калды, бар да тынычланды. Тик Дания гына тынычлана алмады. Көннән-көн әкрен генә үзеннән читләшә башлаган егетне кыз үзе электергә кирәклеген аңлап хәйләләргә булды. Бер көнне алар Даян белән күзгә-күз очраштылар. Ни булса да шул булыр дип уйлап, күзен күтәреп карарга да оялып басып торган Даянга Дания сүз башлады. Безнең бит балабыз була. Ни уйлыйсың? Диде. Егетне яшен суккан кебек булды. Тәмман башы буталды. Ул шунда кызга беренче тапкыр игътибар белән карады. Бик сөйкемле икән бит. Нишләп ул моңа кадәр аны күрмәгән? Моңлы карашлы зур соры күзләре, алсу төсле күбәләк канаты кебек иреннәре кабатланмас гаҗәеп матур. Беренче тапкыр күргәндәй, Даян аңа бакты. Дания үзенчә чибәр иде. Ул аның тыйнак матурлыгына гашык булды. Әйе, Дания беренче карашка гына шулай күзгә ташланып тормый. Акылы белән дә, уңганлыгы белән дә ул күпләрдән өстен. Бәләкәй булсасың, алтын зур буламы? Үзе җитез, үзе эшчән, исеме почет тактасында, дип уйлады Даянда. Җитмәсә, исемнәре дә бик якын, тыйнак, оялчан булулары белән дә бик охшаш иде алар. Шулай итеп булар туй үткәреп бергә яшәп тә киттеләр. Загыскада керделәр. Бераз торгач, завод бер кечкенә бүлмә бирде үзләренә. Ул бүлмәгә чын күңелдән сөенделәр. Ул аларга патша сарае кебек тоелды. Бәбиләре дә туды. Дания бик әйбәт хуҗабикә дә, уңган акыллы хатын да, хәстәрле ана да булып чыкты. Ашага һәрвакыт әзер, кер юылган, үтүкләнгән, өй эше ялт итеп тора, нәрсә әйтәсең инде? Өстәвенә бик тыныч, сабыр, итәгатьле. Мондый хатын турында кемнәр генә хыялланмый икән? Даян эштән кайта, ашый да баласы белән мәш килә. Дания буш вакыты булса инде кул эше белән булаша, бәйләргә дә, тегергә дә өйрәнде. Тора-бара фатирлы да булдылар. Тагын 2 балалары туды. Даян бер генә тапкыр да үкенмәде Данияга өйләнгәненә. Киресенчә, ул бик рәхмәтле иде теге саташкан төненә. Бәхет чибәрлектә дә, буйда да түгел икән. Бәхет язмышта икән.